Азат энем, мин сиңа якын итеп татарчалап энем дип эндәшәм. Чөнки Фәнзаман бабаң оныгым ана телебезне аңлый диде. Мин аның кебек үк татарның милләтен сөйгән бер язучысы, бабаңның бик якын дусты идем. Фәнзаман абый, синең белән горурланып, белемле, акыллы, дәвамчан дип еш сөйләде. Мин дә мәктәптәге уңышларыңа сөенеп яшәдем. Ул шул уңышларың аркасында Мәскәүгә укырга җиңел генә кергәнеңә шатланды. Алга таба Азаттан зур галим чыгар диде. Чыгар да беркемнең дә тормышы җиңел генә бармый. Дөрес, без күп адымнарны үзебез сайлыйбыз, еш кына ялгышабыз да. Миңа синең бабаң кебек көрәшче булуың ошый, әмма татар өчен гомерендә кызганмаска әзер Фәнзаман Баттал оныгының анархист икәнлегенә ышанмыйм. Моңа сине, бабаңны белгәннәр һич кенә дә ышанмый. Без сиңа тагылган төрле гаепләр кемгәдер файдалы дип уйлыйбыз. Синең хактагы язмаларны укып барабыз. Чын шаһидләр белән расланмаган, башкача да дәлилләнмәгән гаепләрне үз өстеңә алмаганың өчен сөенәбез. Моның җиңел түгеллеген дә күрәбез. Кемдер бәлки хәлеңне җиңеләйтер дип алданып, кылмаган гамәлләрне дә тануыңны көтәдер. Андый адым бу чиракта синең өчен бик куркыныч. Хаклык берескә чыгар, тикшерүчеләр арасында да иманлылар табылыр дип өметлән. Безнең дә теләктәшлегебезне онытма, рухыңны сындырма. Мине кемнең дә үзенең көрәш өчен яраксызлыгын раслаган, киләчәге булмаган, чит халыклар төзегән партияларда торуы бик борчый. Синең кебек акыллы егетләр кешелек бәхете өчен көрәшнең башка юлларын сайлый дип уйлыйм. Без татарлар, хәтта телгә дә хукукларыбыз киселгән бу илдә бары тик үз милләтебезнең киләчәге турында гына кайгыртырга тиеш. Бабаң да шулай әйтер иде. Азат энем, син әле яшь, киләчәгең алда. Тормышның зур сынауларын горур узып, фән юлыннан баруыңны дәвам итәрсең дип ышанам. Сине дөнья танысын. Шул чагында зур мөнбәрләрдән гаделлек һәм хаклык турында үз сүзеңне башкалар да ишетерлек, күтәреп алырлык әйтерсең. Мин Галимәдә, безнең коралыбыз, кешенең күзен дөньяга башкача каратырлык ачышлар, яңа фикер. Халык бәхете өчен әйтелгән сүз, хакмы ул, юкмы, хөкем ителергә тиеш түгел. Аны бары тик дәлилле кире кагарга гына мөмкин. Фән кешеләре моны яхшы белә. Азат, әнә шуңа күрә киләчәгенә юлларын сала гына башлаган яшь галимнең бүгенге вакытта нәтиҗәсезлеге алдан ук билгеле, кораллы көрәшкә күтәрелүенә, ниндидер яманлыклар эшләүенә беркем ышанмый да. Без синең белән, мин синең белән, син фән өчен кирәк, син татар өчен бик кирәк. Рифә Рахман. Исәнме, кадерле Азат? Без таныш түгел әле. Минем исемем Шамил Изятуллин. Мин хәбәрче һәм язучы. Мин сиңа тавыш хаты язарга тәкъдим алдым һәм моны шатланып риза булдым. Миңа урысча язу һәм сөйләү җиңелрәк. Шуңа күрә шулай ук хәзер дәвам итәм. Я терпеть не могу голосовые сообщения, обычно не пишу незнакомым людям и, как и все, не люблю поддерживать текст, с кем не совсем согласен. Но сейчас не совсем обычный случай. Исключения очень не хватает живого общения. Я знаю это, к счастью, из рассказов, а ты, к сожалению, убедился на личном опыте. Если мой голос дойдет до тебя, Азат, и немножко приободрит, я буду счастлив. Азат, я знаком с тобой, пусть и односторонне, с тех пор, как газета, в которой я работаю, впервые написала о твоем аресте. А теперь пишет постоянно. И этим занимается не только газета, в которой я работаю, не только СМИ. О тебе и в твою защиту говорят и пишут постоянно. Очень многие. В том числе те, кто, как и я, не разделяют близких тебе анархистских и левых идей, но все равно пишут, говорят, потому что дело не в идеях, а в том, что вину определяет суд. Но суда нет и нет. Да и обвинения, ну ты в курсе. Иногда говорят, проще сдаться и признать себя виновным даже в том, чего не совершал. Иногда это становится поводом распространить схему на многих. Азат, ты не сдался. Ты остался человеком и ученым. Ты даже в камере пишешь и публикуешь научные статьи. Это очень круто и достойно восхищения. Ты победишь. В суде, в Верховном суде или в Высшем суде. Но победишь обязательно. Мы верим. Кешле был, Савар был, Исян сау был, Азат был. Алла буйырса, азыкламый иректә күрешербез. Шамил. Исәнме, улым Азат, сине бик нык сагынып, дәү әниең хат яза. Улым, хәлләрең ничек, көннәрең ничек үтә? Әниең аша ишеттем,
син бик каты ширләгән дип. Хәзер тазалыгың ничек? Нинди дарулар белән дәваланасың? Ашау ягы ничек? Мин интернет белән куллана белмим. Гөлнара апаң аша гына җибәртердем. Син математика белән бик каты шөгыльләнә идең. Хәзер ничек? Көннәрне ничек үткәрәсең? Сиңа анда бик авырдыр. Син бит бер минутта укусыз тора торган түгел. Азат улым, сине искә алмыйча бер көндә калганым юк. Син 7нче классны бетергәч, мин сине эшкә өйрәнсен өчен бәрәңге бакчасына кырт җыярга җибәрә идем. Син тиз генә үз нормаңны эшлисең дә, бәрәңге арасында яңадан мәсьәлә шишә башлый идең. Мин сиңа әйтәм, эй улым, бигрәк математиканы яратасың, үскәч кайда укырсың икән? Син әйтәсең, мин Мәскәүгә, МГУга барам. Мин бу сүзләрне ишеткәч, баланың хыялы гына дип уйладым. Ә син сүзеңдә тордың. Улым, без сиңа ышанабыз. Син бу авырлыкларга бирешмичә җиңеп чыгарсың. Син бит бик тугры, рухи яктан, физик яктан бик көчле бала булып үстең. Мин сиңа ышанам. Синең юлыңа яхшы кешеләр ышрасын дип телим. Көн сайын догамны башлаганда синең исемең белән башлыйм. Улым, Аллаһы Тәгалә безгә дә бу яхшы көннәрне бирер дип ышанам. Сине сагынып, исән сау күрешеребезне көтеп, дәү әниең.